жауаплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Карабаш сөтчелек фермасында кичке савым. Савымчылар өлгерлек белән һәр сыерны хезмәтләндерә. Күңелле көйләр астында сөт үткәргеч буйлап мул итеп сөт елгалары ага. Бүгенге көндә терлекчелек фермасы сөт җитештерү буенча нәтиҗәле эшли. Биредә барлыгы 795 мөгезле эре терлек исәпләнеп, шуларның 270-е савым сыеры. Агымдагы елның 9 ае эчендә 9900 центнердан артык сөт савып алынган, шуның 8446 центнеры сатылган. Савымчылар арасында беренче урында Гөлчәчәк Идрисова. Ул ел башыннан барлыгы 1770 центнер сөт савып алган. Аның белән бергә хезмәт салучы Лена Исламова, Мәхфирә Кәримова һәм Гөлшат Сафиуллина да яхшы күрсәткечләр белән эш алып бара. Кышлатуга керү белән малларның күпләп бозаулау чоры да башланды. Фермада бүгенге көндә 61 яңа ташлаткан һәм бозауларга әзерләнгән тона асрала. Аларның һәммәсе дә тәҗрибәле савымчы Алия Исламова карамагында. Яшь маллар аеруча яхшы тәрбиягә мохтаҗ дип белдерә ул. Әлеге вакытта 27 тонна савым. Бозаулап киләләр. Бозаулаганнар 27 штук булды. Тоналар бит инде үзеңә үрәнәләр бит инде үзең үрәткәч инде. Үзеңне танып торалар инде, кайдан укташып торалар. Сез аларны нәрсәгә өйрәтәсез? Ашатырга инде, савырга, кырларына килергә. Алар беренче тапкыр аппаратка сездән өйрәнә инде. Беренче тапкыр өйрәнә. Ничек соң алар ничек кабул итә аппаратны бүгенге сезнең тоналары? Төрлечә була инде башта беренче тапкыр сагында бирәк. Тибешәләр инде, аннан үрәнәләр бирик. Эш савында үрәнәләр инде. Ничек беренче тапкыр ничек куясыз аларга аппаратны? Алар каршы киләдер бит инде. Каршы киләләр инде, бәяштырып куештыр инде. Шола. Тынычландырып торасыз. Эндәшеп, сепастырып торабыз. Бозаулар торагында якты һәм күңелле. Һәр бозау аерым читлектә бик уңайлы шартларда асрала. Минзилә Әхмәтшина һәр иртәне үз тәрбиясендәге бозаулар янына ашыга. Алар бер-берсен уздырып мөгериләр, сөт сырыйлар. Иртән киләбез инде шулай сөтне савып бирәләр инде. Тегендә савышчысы бар. Шуннан сөтне бирә белән алып киләм дә инде. Савытка салып, шулай итеп элеп чыгам да. Зары эчә инде. Бүгенге көндә ничә бәбәй карыйсыз инде сез? Барлыгы 31 бозау бар әле. Менә аларга нәрсәләр ашатасыз, нәрсәләр эчерәсез? менә соло бирәм, ине, камни корма салам инде, су салам. Сөтне ничек эчерәсез? Сөтне инде теге тугач 1 литр башта аннан бит инде арттырам. 1 атнадан литр ярымга айландырам шулай дип. Мен эшемне нык яратам. Нәрсәсе белән эшләйсез сезгә? Нәрсәсе белән? Бозаулар белән миңа нык күңелле. Фермада бүгенге барлыгы 246 бозау алынган. 2 айлары тулу белән бозаулар арытаба терлекче Фуат Миңнехановка тапшырыла. Мал азыгы базасына килгәндә кышлаган маллар тук булыр дип белдерә ферма мөдире Әлфир Мәгданов. Печән, салам, синаж, силос, фураж һәммәсе җитәрлек күләмдә. Һәр шартлы мал башына 42 центнер азык берәмлеге тупланган. Гомумән хуҗалык буенча килгәндә биредә көтүне яңарту җәһәтеннән даими эш алып барыла. Быелгы елны гына Свердлов өлкәсеннән 128 баш кара чуар токымлы тона кайтарылган. Тармакта төзелеш эшләре дә бара. Карабаш фермасы янында инвест проект чикләрендә тоналар һәм яшь маллар өчен торак төзелеп килә. Анда инде 250 баш мал тоту күзаллана. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.